Devam etəbiz tatar tili haqqında əngəməni. Mənə aytəsiz, şiganlar uyalmışa qışqırıb tatar öz tilində söyləşirlər. Biz uyalıb turabız. Мен Әлі қарым үзге достарыбызда ұялмыша сөйлейлер. Елекен нешіктір татына. Қазір мына келгенде, исән місіз Серур Алиевна де, әйтәм, сен қан мені білесің, әсіз ярлы түбәді бізде мәктәптә оқыттығыз де. Міне балалар, алар садикта еді, балалар бақшасында. Onun iş bizге кіремі? Yok. Руша, шундай әйтім бар. Зерно опущено благодатную землю, ол шытып чыга. Шуңа күрә бала чактан билимне алырга кирәк. Балалар бакчасында Гөлсем Алина Хальметова, шул ярлы түбәнең мәктәпнең директоры, ул балалар бакчасында да татар теле алып бара бүгенге көндә дә. Һәм мәктәптә дә татар теле дәресләре алып барыла. Сөйләгез. Менә нинди күңелле бит. Автобуслар тукталышында утырып, автобустан рәхәтләнеп, алар да ашыкмый, булар ике татар сөйләшеп туйсын дип ашыкмыйлар кирәк автобусы. Ике татар булгач базар ди. Эшәү булса инде ярмарка диләр. Шулай безгә әйтәләр. Кичә без ярмаркада булдык инде. Ярмаркада булдык. Бүген базар менә. Бик яхшы ярмарка. Менә күрдегез, ничек матур ясагалар, краеведческий музей, нәрсә ничек указатели менә. Менә монда кайта күрдегезме? Белмим миндә монда. Күрсәтеп куйык. Туктатыр өчен мин анарга каршы чыкты. Булай түгел. Ул туктанмады. Бар шундый мәрхәмәтлеләр туктата. Ничә минуттан. Бу нәрсә минут дигән, шул минуттан килеп тора шул автобус. Ниме? Нәрсә дип әйтәләр? График движения, что ли? Менә монда язган бит, ничә минут дигәнме? Юк, ничә минуттан язган бит, 6 минут дигән нәрсә ул? Эш көннәрендә, ял көннәрендә алар сирәгрәк йөри инде, сирәгрәк. Эш көннәрендә алар бик еш йөриләр. Чөнки халык эшкә бара, студентлар уку йортларына бара, төрле яктан, авыллардан килеп укыйлар. Шулай. Кара, юк безнең автобус и всё. Вот она здесь давно живет и не знает. А мы с ней сидим, ждем. Опа! Вот жительница Астрахани. Так, меня галена юлда, мы с автобуса бар дим, бу якка бар диләр. Вот, не верьте жителям Астрахани. Когда они вам подскажут дорогу, не верьте. Вот просидели с ней уже, наверное, час с лишним. А автобуса нет. А оказывается, он здесь не ходит, этот автобус. А вот но я здесь не езжу, конечно. Ничего эти жители не знают. Спрашивайте у приезжих, они, наверное, больше знают. Вот bu binanın артында Сад деген кинотеатр Октябрь бик зур бар иде. Аны шул 90-нчы еллар булгач советский власть беткәч, анда зур мәскәүләрдән алып булгач зур шундый известный артистларга гына бирәләр иде. Шуны аннан соң приватизировать итте. Син язасыңмы? Язып барам. Вот Газпром, говорит, его реставрирует. Не это, вот предыдущее. Слышали же, вот предыдущее здание кинотеатра. Краеведческий музей.
Ошо кинотеатр? Вот хәзер әйткәч, монда бу не шундый ресторан, инде кафе аша. А вон видите стеклянные крыши? Бу шул кинотеатр Октябрь. Аны хәзер инде түбәсендә яптылар. Аны пыяла, анда пальмалар. Ул пальмалар инде бер 50 еллык артык, 50-60 ел. Аларны шул саклап калып, аларны шул пожар булган вакытта, янгын чыкканда, вот вот карагыр, менә. Вот шул Акбина, ул шул кинотеатр Октябрь. Анда хәзер реставрация эшләре алып барыла.